Исәнмесез, кадерле укучыларым. Без бүген сезнең белән тозлар гидролизы темасына практик беремнәр тишеп алачакбыз. Берем номер 1. Нәрсә ул гидролиз? Икенче сорау. Барлык тозлар да гидролизга дучар булалармы? Берем номер 1-нең җаваплары белән танышып бетәбез. Тозлар гидролизы тыз ионнарының су белән реакциягә кереп, аз диссоциацияләшә торган электролитлар барлыкка китерүе. Көчле нигез катионы һәм көчсез кислота анионыннан яки көчсез нигез амфотер гидроксид катионы һәм көчле кислота анионыннан барлыкка килгән тыз су белән реагирлаша. Чөнки андый тызларның ионнары водород һәм гидроксид ионнары белән бәйләнешкә керә алалар. Берем номер 2. Тимер 2 бромиды, калий сульфиды, литий сульфаты эремәләрендә нинди тирәлек һәм гидролиз нинди ион буенча бара? Укучылар, әйдәгез берем номер 2-нең җаваплары белән танышып бетәчәкбез. Тимер 2 бромиды, тимер 2 гидроксиды көчсез нигез катионы, бромид кислотасы көчле кислота анионына барлыкка килгән. Гидролиз катион буенча бара, чөнки катион көчсез. Тирәлек әше, чөнки көчле кислотадан барлыкка килгән. Калий сульфиды, калий гидроксиды көчле нигез катионы, сероводород көчсез кислота анионыннан барлыкка килгән. Гидролиз анион буенча бара, чөнки анион көчсез. Тирәлек селтеле, чөнки көчле нигездән барлыкка килгән. Литий сульфаты, литий гидроксиды көчле нигез катионыннан һәм сульфат кислотасы көчле кислота анионыннан барлыкка килгән. Гидролиз бармый, чөнки көчле нигездән һәм көчле кислотадан барлыкка килгән. Ә монда тирәлек нейтраль була. Берем номер 3. Калий ортофосфаты, тимер 2 хлориды, натрий сульфидының гидролиз тигезләмәләрен языгыз. Укучылар, әйдәгез берем номер 3-нең җаваплары белән танышып бетәбез. Калий ортофосфаты, калий гидроксиды көчле нигез катионыннан, H3PO4 ортофосфат кислотасы көчсез кислота анионыннан барлыкка килгән. Ортофосфат кислотасы ортача көчлелектә кислота булып санала. Гидролиз анион буенча бара, чөнки кислота безнең көчсез. Тирәлек селтеле, чөнки безнең нигез көчле. Калий H+4 плюс H2O, килеп чыга калий OH. Димәк, бер калий, бер OH белән тоташа гидроксид группасы белән тоташа, һәм 2 калий кала. Шуңа күрә килеп чыга калий 2 H+4. Ионлы тигезләмәсен язабыз, һәм кыскартылган ионлы тигезләмә безнең Po4H- плюс H2O. Килеп чыга OH- плюс H+4 Безнең гидроортофосфат ионы көчсез тотрыклы ион. Шуңа күрә гидролиз бара. Феррум хлор 2. Феррум OH икеләтелгән. Көчсез нигез катионы. H-хлор көчле кислота анионыннан барлыкка килгән. Гидролиз катион буенча бара. Тирәлек безнең әше, чөнки кислотабыз көчле. Феррум хлор 2 плюс H2O, килеп чыга феррум OH хлор плюс H-хлор. Ионлы тигезләмәсен язабыз, тулы ионлы тигезләмәсен, һәм кыскартылган ионлы тигезләмәсен карап бетәбез. Феррум 2 плюс H2O, килеп чыга феррум OH плюс H+. Феррум OH плюс тотрыклы көчсез катион. Шуңа күрә гидролиз барлыкка килә. Водород ионнары туплана, шуңа күрә безнең әше тирәлек.
Натрий сульфиды, натрий гидроксиды кишле негиз катионы һәм H2S кишсез кислота анионнан барлыкка килгән. Гидролиз анион буенча бара, тирәлек селтеле. Натрий 2S плюс H2O килеп чыккан натрий OH плюс натрий HS. Толы ионлы тигезләмәсен язабыз һәм кыскартылган ионлы тигезләмәсен язабыз. S2 минус плюс H2O килеп чыга OH минус плюс HS. Гидросульфид ионы барлыкка килде. Бу безнең тотырыклы кишсез анион. Шуңа күрә гидролиз бара. Ремәдә гидроксид ионнары туплана. Шуңа күрә килеп чыга безнең тирәлек селтеле. Укучылар, әйдәгез бирем номер 4 белән танышып үтәбез. Түбәндә бирелгән схемаларның молекуляр, тулы ионлы, кыскартылган ионлы реакция тигезләмәләрен язып бетерегез. Беренчесе магний SO4 плюс барий хлор 2, икенчесе хром хлор 3 плюс натрий 2S. Укучылар, әйдәгез бирем номер 4-нең җавабы белән танышып үтәчәкбез. Җавап. Магний SO4 барий хлориды белән реакция кергән вакытта магний сульфаты һәм магний хлориды барлыкка килә. Ионлы тигезләмәсен язабыз. Барий сульфаты эреме ионнарга таркалмый. Һәм безнең кыскартылган ионлы тигезләмә килеп чыкты. SO4 2 минус плюс барий 2 плюс һәм барий SO4 барлыкка килде. Рөшәнлек таблицасында бу матдәләр бар. Б җавабы белән танышып үтәбез. 2 хром хлор 3 плюс H натрий 2S плюс 6H2O килеп чыга. 2 хром OH эшләтелгән плюс H2S плюс 6 натрий хлор. Без сезнең белән хром 2S3 яза алмыйбыз. Таблицада анда безнең сызык куелган. Шуңа күрә хром 2S3 тызы ремәдә була алмый. Ул башлангыч матдәләр хром OH эшләтелгән һәм H2S-ка таркала. Тулы ионлы тигезләмәсен язабыз. Укучылар, тулы ионлы тигезләмәсен язганда игътибар белән карагыз. Хром хлор 3 алдындагы 2-ле барсына да кагыла. Шуңа күрә 2 хром 3 плюс 6 хлор минус була. Чөнки 2-ле белән хлорның индекстагы 3-ле тапкырланып языла. Плюс 6 натрий плюс HS2 минус плюс 6H2O килеп чыга. 2 хром OH эшләтелгән плюс H2S плюс 6 натрий плюс 6 хлор минус. Кыскартабыз һәм кыскартканнан соң килеп чыга безнең 2 хром H плюс HS2 минус плюс 6H2O килеп чыга. 2 хром OH эшләтелгән плюс H2S. Кадерле укучыларым, без сезнең белән тызлар гидролизы темасына практик биремнәр тишеп алдык. Бүгенге алган белемнәр сезгә киләчәктә булышыр дип ышанып каласы килә. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.